13 яшьлек Камилгә тернәкләндерү курсына эләгү өчен битараф булмаган кешеләрдән ярдәм кирәк. Яшь ярымлык малайга аутизм диагнозы куелган. Ул сөйләшми. Гаилә кирәкле сумманың берлешен җыйган, хәзер телевизор караучылардан да ярдәм кирәк. Камил Хайруллин гаиләдә беренче һәм күптән көтелгән бала. Бала тудыру йортыннан аны сәламәт бала буларак чыгарганнар. Ел ярымга кадәр авыруы беленми. Ключевые фразы до 1,5 лет прям были. То есть просыпаясь, он кричал со спальни «ма», ну или «мам», или «марат». Йокы бүлмәсендә ятканда әйткән беренче фразалары «ма» һәм «марат» сүзе. Тик үсә төшкәч үзгәрде, сөйләшми башлады. Аңа нәрсәдер булды. Әни сүзен Камил әйтә алмаган. Табиблар малайга аутизм диагнозын куялар. Ул сөйләшми, сөйләмне аңлавында да проблемалар бар. Бу бала үсешенә тагын да күбрәк комачаулый. Менә 2 ел инде әти-әнисе тернәкләндерү үзәгендә шөгыльләнә. Бу вакыт эчендә Камилнең тотышында алга китеш күзәтелә. Аралашу юк бит. Мәктәптә юк, яшәшләрдә нәрсәдә түгел. Аның белән аралашу даирәсе мин, әни һәм әби, башка якын туганнарым. Ә монда ул үзен бөтенләй башкача тота. Үзен иркенрәк хис итә. Дәвалануны туктатырга ярамый. Тик хәзер гаиләдә финанс кыенлыклары сәбәпле Камил белән шөгыльләнүне туктатканнар. Эш атна инде малай педагогларга йөрми, бу вакыт эчендә хәле начарая гына. Бала тынычсызлана, көйсезләнә. Сөйләшми торган баланы ишарәләр, планшет, карточкалар ярдәмендә аралашырга өйрәтергә була. Баланың үтенечләре күбрәк булган саен, аңа яшәү җиңелрәк була бара. Әгәр күнекмәләрне туктатсаң, баланың тотышында башка кимчелекләр барлыкка килергә мөмкин. Малай бик актив, велосипедта йөрергә, йөзергә ярата. Чиратлап бер-берсен алыштырып, әти-әниләре Камилне дәресләргә алып бара. Аның белән буш вакытларын үткәрә. Кай чагында өлкән яшьтәге аутистларны чыратам. Алар белән өлкән яшьтәге әти-әниләр дә йөри. Безгә вакытны югалтырга ярамый. Баланы вакытында дәвалыйсым килә. Хәзер кешеләргә һәм үз балаларына башкача яшәргә мөмкинлек бирүче белгечләр бик күп бит. Камил өчен еллык дәвалау суммасы 800 мең сумга якын. Күп өлеше җыелган инде. 280 мең сум акча җитми. Аны саклык банк картасына малайның әтисе счетына күчереп була. Хәтта иң аз кертем дә Камилне дәвалауны якынайта. Әти-әнисенә баланың бәхетле киләчәгенә өмет уята. Ания Габадуллина, Александр Шмагин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.